الله الذي لا إله إلا هو. Авылда хәзер ике мәчет эшләячәк. Мәчет ишекләрен ачып кергән һәркемнең йөзләре иман нурлары белән балкысын иде дигән теләкне һәркем күңеленнән кабатлады бу көнне. Барлык кунакларга, кайталган һәм кайталмаган авылдашларга зур рәхмәт әйтәм. Шушы мәчетне тергезгәндә бик күп кешеләрнең шәхсән үзләре һәм инде хәлал акчаларын күп итеп сарыф иттеләр. Аларга бик зур рәхмәтемне җиткерәм. Тойгылда улы халкының иман юлында матур үрнәкләре бар. Моннан 31 ел элек районда беренчеләрдән булып, нәкъ менә Тойгылда улында Аллаһ йорты эшли башлаган иде. Бу мәчет ачылуга мин бик шат. Авылыбызның бик күп иманлы кешеләре үзләренең хезмәтләрен, вакытларын, материал байлыкларын кызганычы ага бик зур көч куйдылар. Я Раббим, бер Аллаһым, алга таба бу мәчетнең ишекләре һәр чак ачык булсын. Киләчәктә бу мәчеттә күбрәк балалар белем алсын иде, дини гыйлем алсыннар иде, яңа үзләренең тормышында кулланырга, аларга дәгъват булсын иде. Бу безнең өчен бик тә кирәк, бик тә файдалы һәм алдагы тормышта, алдагы киләчәгебездә үзебез белән бергә балаларыбызны тагын шушы иман йортына чакырып, иманга өндәп, тәртипле, тәрбияле, акыллы булып үстерергә бик олы бер мәктәп булыр дип өметләнеп калабыз. Алла бирсә. Хәерле эш Коръән аятләре белән башлана. Биредә дә Мөслимнең җәмигъ мәчетендә хезмәт куючы районның Коръән хафизе Абдулбасит хәзрәт моңлы итеп Коръән аятләрен укыды. Аннан соң дуга кылу өчен сүз районның аксакаллар шурысы рәисе Расих хәзрәт Каюмовка бирелде. Районның имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Соңгатуллин мәчет төзүгә зур көч керткән иганәчеләргә мөфтиятның һәм Мөслим мөхтәсибәтенең рәхмәт хатларын тапшырды. Мәчет Аллаһ Тәгаләнең йорты, Аллаһ Тәгаләнең йорты. Һәм авыл җирлеге өчен бик кирәк. Намазларны торгызырга кирәк. Мәчетебез бик яхшы безнең, искесе дә, яңасы да. Безнең бу мәчетебез буш тормасын. Һәрберебез тулы булып торыр дип торабыз. Менә Корбан гаетендә дә 60лап корбан чалдык. Авылыбыз бик булган, бик тырыш, Аллага шөкер. Мәчетебез берләп эшләр дип җандырабыз. Дин әһелләре җыелган халыкка ихлас, тәбрикләү сүзләрен җиткерде. Тирән эчтәлекле вәгазьләр сөйләде. Күп еллар Тойгылда улы имамы вазифасын үтәгән, ислам динен таратуда күрсәткән тырышлыгы өчен Фуат хәзрәт Хәбибуллинга бердәмлек медале тапшырылды. Матур мәҗлесне тәмамлап, өйлә намазы укылды. Кыйбла мәчетнең имам хатибы итеп Фуат хәзрәт Хәбибуллин сайланды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.